Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Зәбистәсендәге бер йортта өстәмә ишек куйдырсалар, бина ишелер дип борчылалар. Ни өчен? Су кыюларын начар эшләгәнгә күрә, яр буенда зур чокыр барлыкка килгән. Фикрат Табиев исемдәге яр буендагы участок 2 атнага ябыла. Шалуда хәбәрсез югалган 2 яшүсмер табылды. Балалар ни өчен өйдән чыгып киткән? Йортыбыз ишелергә мөмкин. Редакциянең кайнар элемтә телефонына Зәбистәсендә яшәүчеләр шундый хәбәр калдырган. 15-18 йортының беренче каты тулысы белән шәхси эшмәкәргә карый. Ул бинаның икенче ягында өстәмә ишек ачарга тели. Әмма әлеге ишек аркасында 45 еллык йорт ишелергә мөмкин ди шәһәрдәшләр. Бу ни дәрәҗәдә куркыныч, шәһәрдәшләр үз хокукларын ничек яклый ала? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Әлеге йорт авариялы булып саналган, бары тик 3 ел элек капиталь төзекләндерү узгачкына әлеге исемлектән төшерелгән. Капиталь ремонт барлык проблемаларны хәл итмәгән, фатирлардагы түшәмнәрдә ярыклар калган. Алар арта бара диләр шәһәрдәшләр. Әгәр эшмәкәр йортның икенче ягында да ишек ачса, йорт бөтенләй ишелер дип борчылалар. Я требую, чтобы была экспертиза, были проверки, прокуратура, чтобы проверили документы. Я не верю тому, что они говорят, что есть постановление на разрешение входов. Проверка жилищной инспекции, чтобы действительно проверили. Вообще хочу узнать, в каком состоянии находится наш дом. Баштарак эшмәкәр 5 ишек ясарга теләгән, әмма бирдә яшәүчеләр каршы булгач берне генә ясарга карар кылган. Әмма шәһәрдәшләр моның аркасында фикерен үзгәртмәгән. Ишек ачу ни дәрәҗәдә куркыныч икәнен ачыклар өчен без урынга төзүче экспертларны чакырдык. Белгечләр йортның 2 ягында да диварлар бинаны тотып торучы конструкция булуын ачыклады. Закон буенча мондый очракта реконструкция уздыру тыела. Белгечләр фатирлардагы ярыкларны да карады. Мы предполагаем, что эти трещины, возможно, получились из-за расширенного сверхнормативного зазора между плитами, которые пытались какими-то строительными подручными материалами законопатить, а потом расшивку сделать по тому месту, руст нарезать, как положено. Это предположение такое. Для того, чтобы определить конкретно, надо расшить этот шов и убедиться. Жилком сервис идарә итүче оешма эшмәкәрнең ишек ясарга теләвен белә. Торак кодексы буенча карарны милек хуҗалары үзләре кабул итәргә тиеш. Әгәр дә инде менә бу йортта яшәүгән, значит, bütün хуҗаларның 50%-тан артыгы, значит, ризалык бирсә, ачарга дип. Ул вакытта, то есть 50%-тан артыгы менә шушы тавыш бирүдә катнашып, шул тавыш бирүдә катнашкан 50%-тан артык кешенең, значит, яңадан 50%-тан артыгы әгәр дә ризалык бирсә, шул вакытта гына, значит, менә бу гамәлгә керә. Үзләре хәлергә итәргә тиеш. Монда башка бер кеше дә катнаша алмый. Без менә идаралык итү компаниясендә катнаша алмый. Шәһәрдәшләр имзалар җыя башлаган, әмма беренче һәм икенче подъездда яшәүчеләр соңгы подъездагылар ишек ачуга ризалык бирер дип курка, чөнки аларның фатирларында ярыклар юк диярлек. Өстәвенә эшмәкәр йортта яшәүчеләр ризалык биргән очракта йорт янында җәяүле юлын төзекләндерергә вәгъдә иткән. Әлеге ишеккә каршы булучылар прокуратурага хат әзерли. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Фикрат Табиев исемдәге яр буендагы участок 2 атнага ябыла. Бу асфальтта барлыкка килгән чокыр аркасында. Аның тирәнлеге 2 метр тирәсе, диаметры 1 метрдан артык. Башкарма комитеты әлеге хәл грунтны яңгыр сулары юдырту аркасында килеп чыккан диләр. Бу участоктагы су кыюлары искергән, аларга 30 елдан артык. Хәзер төзекләндерү эшләре алып барыла. Ял үтүчеләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итәр өчен чокырның тирә юнен уратып алганнар. Изначально, конечно, мы планировали, что это можно будет сделать в течение короткого периода времени, но если мы закопаем проблему, она останется дальше, то я думаю, что, наверное, ничего хорошего из этого не выйдет. Поэтому принято решение провести полноценные ремонтные работы и восстановительные, чтобы уже потом можно было использовать набережную в полном объеме. Әгәр сезнең инде булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Пассажирлар йөртү белән шөгыльләнүче оешмаларга контроль көчәя. Татарстан прокуратурасы җәмәгать транспортында кагыйдәләр үтәлү-үтәлмәү тикшерәчәк. Бу автобуслар катнашында юл транспорт һәлакәтләре арту белән бәйле. Бигрәк тә автопаркка автобусларның техник торышына, йөртүчеләрнең рейс алдыннан һәм эштән соң медицина тикшерү үтү-үтмәвенә зур игътибар биреләчәк. Шулай ук чит ил гражданнарын эшкә алганда миграция законы үтәлешен караячаклар. Тикшерүгә хукук сакчылары, контроль тикшерү органнары да җәлеп ителә. Быел 7 ай içinde пассажир транспорты йөртүчеләргә карата юл кагыйдәләрен бозган өчен 15 000 административ материал төзелгән. 244 автобус махсус стоянкага җибәрелгән. Татарстанда 915 сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлмәү очраклары ачыкланган. Бу хакта бүген гадәттән тыш хәлләрне булдырмау һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча республика комиссиясенең чираттагы утырышында сөйләделәр. Халык күп җыела торган урыннарга контроль камераларында булган фаҗигадан соң артты. Нәтиҗәдә Татарстанда 1400-гә якын шундый объект тикшерелде. Аларның 67%-ында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлде. Бүгенгә аларның 60%-ка якыны төзәтелгән. Утырышта чалыны да телгә алдылар. Исегезгә төшерәм, 7 августта шәһәребездә сәүдә үзәкләренең берсендә ут чыгу очрагы теркәлде. Бирдә түбә явы белән бәйле эшләр алып барылган булган. Утырышта билгеләп итүләренчә, бу очрак объект хуҗаларының һәм түбәдә эшләр алып барган подряд оешмасының җавапсызлыгы нәтиҗәсендә килеп чыккан. Бинада кешеләр булган вакытта ут белән бәйле эшләр рөхсәт ителми. Чаллыда югалган 2 яшүсмер табылды. Полиция хезмәткәрләре әйтүенчә, балалар таныш дусларында булган. Яшүсмерләрнең өйдән китү сәбәбе ата-аналар белән уртак тел таба алмау. Полиция хезмәткәрләре кисәтә. Якыннарыгыз югалган очракта 102 телефон номерына яки участок пунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәзерге вакытта шәһәрдә 3 яшүсмерне эзләүләр дәвам итә. Рябинушка бистәсендәге Сабантуй аланы чүплеккә әйләнгән. Биредә сугбайлар да яши башлаган. Шәһәрдәшләр кичен генә түгел, көндез дә йөрергә куркабыз диләр. Әлеге урында Мәрьям Фәйрушина булып кайтты. Бу аланда ел сайын төрле бәйрәмнәр үткәрелә. Хәзерге вакытта ул чүплекне хәтерләтә. Аяк астында көнкүреш калдыклары ята, территорияны куаклар, шу бүләннәре баскан. Бирегә сугбайлар да яләшкән. Хәзер ул ямь-яшел, как говорится, инде күренә. Менә яз көз бик ямьсез. Куркыныч, сухостой. Сухостой булгач, берәр пепел нәрсә төшсә, куркыныч бит. Шул. И теге бишләр йөри. Менә алар кич белә булалар инде. Бишләр бик күп йөриләр, шул бишләр йөриләр инде монда. Алар йөриләр. Үзебез дә куркып торабыз. Аллага шөкер. Әгәр дә ут төшсәләр, менә бу сухостойлар янып бетәр, безне янып бетәр. Куркыныч шул хәлдә, куркыныч. Ой сайын чүпне машина җыеп китә. Тик кайберәүләр үз бакчаларындагы чүпне дә басуга ташлап калдыра. Биредә берничә тапкыр янгын чыккан. Кешеләр ташлыйлар монда җыен отходларын, бәрәңгеләрен, кишерләрен, бозларын чистарткандан соң. Бичләр басуда яши, иркенләп, креслолар бар монда, диваннар. Глава Комсомольского района янына барды, хатлар да яздык. Ул ярдәм итәм дип әйткән, әле һаман ярдәмчеләр юк әле. Җир астында коммуникациялар булу сәбәпле әлеге аланда яңа объектлар, хәтта спорт мәйданчыгын да төзеп булмый дигәннәр. Шуңа да карамастан биредә яшәүчеләр хакимият ярдәменә өметләнә. Мәрьям Фәйрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Туган көнең белән иншалла. Иртәгә Тукай яр буенда әлеге исемдәге зур фестиваль үтәчәк. Бәйрәмдә КАМАЗ музееның үзенчәлекле күргәзмәсен карарга, квест уенда катнашырга мөмкин. Мастер-класслар оештырылачак. Сәхнәдә рок мәктәбе вәкилләре чыгыш ясаячак. Фестивальгә килүчеләрнең бәйгеләрдә катнашу мөмкинлеге дә бар. Җиңүчеләргә призлар әзерләнгән. Безнең телекомпания шәһәрдәшләргә үз бүләген әзерләде. Иртәгә Тукай яр буенда шәһәрне котла видеопроекты старт алачак. Анда һәркем катнаша ала. Яздырып алынган котлауларны 20 августтан Чаллы ТВ һәм Пятница Чаллы каналларында күрергә мөмкин булачак. Яр буенда бәйрәм иртәгә кичке сәгать 4-тә амфитеатр янында башланып китәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Не пропустите долгожданная премьера. Новое световое шоу «Млечный путь» в Набережно-Челнинском дельфинарии. Звоните 70 16 42.
Дриада предлагает широкий ассортимент изделий из дерева. Всегда в наличии деревянный погонаж, двери, мебель и аксессуары для бань. Телефон в Челнах 44 88 00, в Елабуге 2 66 00.